Ленар Нурисламовичның эш көне кояш күтәрелгәнче күпкә алдан башланып китә. Җитәкче, директор вазифаларына керешкәнче, аның гаилә башлыгы, ул һәм әти рольләрен башкарасы бар. Йорт эшләрен карап балаларны мәктәпкә озатканнан соң, ул үзенең икенче йортына, интернат мәктәпкә юл ала. Линейка, педсовет, көндәлек матди техник мәсьәләләрне чишү, дәресләр үткәрү, шул арада мәктәпкә килә алмаган укучының хәлен белешү, буларның барысы эчендә югары һөнәрмәнлек белән бергә алтын кирәкле булу да кирәктер. Безнең Ленар Нурисламович яхшы директор. Ул безгә гел булыша. Без конкурста аның өчен җиңүен телибез. Безнең сорауларыбыз булса, без анарга барабыз. Ул безгә ярдәм итә. Бик әйбәт кеше ул. Без аны яратабыз. Ул безгә булышып тора. Гел вакытта киңәшләр бирә. Безнең директор икенче әтибез кебек. Без аны яратабыз. Волгоград дәүләт физик-культура академиясын тәмамлагач, егет туры туган авылына кайта. Үзен укытучы, мәктәп директоры гына түгел, нинди өлкәдә эшләсә дә чын хуҗа, җаваплы җитәкче итеп күрсәтә белә. Югары белемле дефектолог менә инде 5 ел дәвамында интернат мәктәпне җитәкли. Педагогларны җитәкләргә эшкерсез, үзенең эшен беренче урынга куйган, таләпчән, шул вакытта яңалыклар белән танышып баручы, балаларның язмышы, аларның яшәешен белән кызыксынучан, шул вакытта инде идәге яшәешләре, тормыш итүләре, ата-аналарның язмышы, аларның балаларына карата менә булган мөнәсәбәтләре белән кызыксынучан һәм аларны дөрес юлга этәреп, аларга үзенең киңәшләрен биреп, биргән җитәкче генә бу мәктәпне җитәкли ала. Ленар Исламович менә шушы сыйфатларны үз иченә алган җитәкче. Чын һөнәрмән, мәрхәмәтле, йөрәкле, чын ират һәм инде мәктәбебездә чын хуҗа. Ир-егеткә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Әмма шул 70 һөнәрдә дә үз эшенең остасы булып буламы? Ленар Манәповка карап була дип әйтер идек. Җитәкче булып эшләү, стел артында ручка белән кул куеп утыруда гына тукталып калмый. Эшне инде һәр көнне менә бу эшнең эченә кереп, кайнап, балалар белән бергә, укытучылар белән бергә, хезмәткәрләр белән бергә булып, мәктәпнең нинди юл белән барганын, нәрсә ничек сулаганын тыеп яшәсәң генә, тыеп эшләсәң генә, нәтиҗәгә ирешергә була. Иң мөһим принцип мәктәп җитәкчесенең эшендә, мәктәп директорының эшендә ул балаларны ярату, балаларны аңлау, балаларны аңлап, аларны хөрмәтләп, аларны яратып эшләгәндә генә нинди дә булса нәтиҗәгә ирешергә була. Республика конкурсының алтын йөрәкле ират номинациясендә катнашу һәм уңышка ирешү зур дәрәҗә. Әмма гаиләсендә, коллективта һәм укучылары арасында ул күптәннән инде олы йөрәкле, булдыклы ират булуын раслады. Балалар аны ярата. Мондый бәяне бер нинди жюри да бирә алмаячак. Что такое благородство? Благородство это такое ёмкое. Алтын йөрәкле булу ул киң күңелле, шәфкатьле һәм намуслы булу дигән сүз. Бу мәктәптә күп еллар эшләү дәверендә мин Ленар Нурисламовичның нәкъ шундый булуына инандым. Безнең беренче класска ул бер көндә кермичә калмый. Кергәч балаларның кәефләрен белешә, хәлләрен сорый, барысы да тәртиптәме дип кызыксына. Мы, учащихся первого класса, очень любим нашего директора Ленара Нурисламовича за то, что он добрый и внимательный к нам.